Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Уңышлар өзебезнеке, уңышсызлыклар язмыштан дип өйрәнгәнбез. Ни өчендер? Әйе, күптән түгел генә яңа татар җыры конкурсы алдыннан Бауман урамы буйлап билгеле продюсер Рифат Фаттахов белән атлыйбыз һәм мин сорау бирәм. Рифат Ахметович, хыяллар тормышка аша, шулаймы? Ул әйтә, әйе, бар хыялларда тормышка ашмый әлбәттә, ләкин план белән, максат белән яшәсәң, аларга якынлашырга мөмкин. Күңелемнең кесәсенә уеп, язып куелды бу сүзләр. Бүген мин аларны юкка гына кулланмыйм. Без башлыйбыз. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Мин аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева сезгә кайнар сәламнәр юллыйм. Бүгенге героем белән таныштырам. Кырмыскалы районы Сәүәләй авылы кызы. Биология институтында 35 елдан ашу гыйльми фәнни хезмәткәр булып тырышып эшләп килүче. Үзешчән җырчы, алай гына да түгел, авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты. Бер сүз белән әйткәндә, чын-чынында максатчан, ихтыяр көче күптән күп булган үрнәкле хатын-кызларыбызның берсе туган телдә кунакта. Хәйр әйтергә кирәк, туган тел үзе аның өендә бүген кунакта. Хәерле көн. Хәерле көн, Зифа ханым. Риза. Шундый матур, кызыклы передачага чакыруыгызга мин бик шатмын. Айруша минең фатирда кунакта булуыгызга айруша шатмын. Инде дә сине тәкъдим итәр алдыннан мин шул кадәрлек күп кенә укырга тырыштым, нәшрияттә караштырдым. Сине электән белгән кеше булсам да, аз гына да белмим икән әле дидем. Куеңа, күңелеңнең чишмәләренә төшәргә тырыштым. Ни өчен шул кадәр дә авыр язмыш Флизәгә бирелгән, шуның өстенә дә бирешмәскә тырышып, кичкенәдән булган хыялын тормышка ашырам дип, һаман сайын ныкышып, тырмашып, җыр өчен яшәгән җан икәнен бүген туган телне яратып караучыларга сине шуның өчен тәкъдим итәсем килде. Башлыйк. Менә шул сораудан башлыйсы килә. Ни вакыт аралыгында сиздең кичкенәдә гомерлеккә сиңа җыр мәхәббәт булып килгән һәм ул күңелеңдә мәңгелеккә калган? Мин оялчан бала идем дә ул бәләкәй чакта. Минең әткәй, следователь, милиционер булып эшләүгә карамастан, баян алып, кичләрен кайткач, матур халык җырларын сыздырадыр. Шуны тыңлап үскәнгә җырмынга мәхәббәт ул уяткандыр ди. Аңа карап минең авый да баянда уйнай башлады, үсә төшкәч, шул моңнар арасында үстем инде. Оялчан булгач, 10 яшькә тиклем җырлай алмай тордым. Шул моңнарны әзрәк эштә җыеп килгәнмендер инде, ишетеп. Пионер лагерына баргач, конкурс оештыралар бит бала-чагалар. Кем җырлай, кем бии. Шунда мин максат та куймадым инде ул. Кем номер әзерләй дигәч, мин урыс балаларына татарча җырларга чыктым. Воспитательләр дә в основном битеннән дә шәһәрдән килгәннәр. Тыңлаган булдылар инде, баланы бала итеп матур гына чыкты. Ул җыр тибрәлә җыр дулкыннары минең күңелдә дигән сүзләре, ул миңа әле дә девиз булып килә. Әлбәттә, синең минем белән очрашканда бу җыр хакында шул кадәр тетрәнгеч итеп сөйләгәннәрең исемдә калган. Һәм әйтәсе килә, шул вакытларда хыял булгач китәргә тиеш идең җыр юлыннан. Ләкин син сайлагансың БДУның биология факультетын. Минем инде белешмәләр алуымча, әти-әни бик үк риза булмаганнар, шулаймы? Шулай артистлар килеп торадыр безнең клубка. Фатирга да төшәләр. Алар белән аралашуда миңа кызыксынучан булгандыр инде, кызыксыну уяткандыр ди миндә шуның артист тормышына. Әниләр хупламагач, башта укырга кирәк дигәч, биология фәненә кирип киттем. Хәтта 5нче класста мин филология юлын сайлаган идем. Анда бик күп китаплар укырга кирәк булгач, уем кире кайтты. Биология минем проще булыр. Точный фән дип аңарга укырга кирдем бит инде. Шуннан 1нче курстан безнең вокаль студиясы алып баручы бар икәнен белеп, шунда җырларга язылдым.
Отнасына 2 мәртәбә бәйрәмгә йөргән кебек йөгерә, бөтен укуларны ташлап, дәресләрне әзерләүне ташлап, төштән соң шунда йөгерәдерик. Монда Сәйдә Ильясова менә сезгә билгеле булган тамашачыларга, сезгә дә Марат Шарипов, аның беренче укучылары идек. Бик күңелле үтәдери безнең дәресләр. Башта распевать итәдерик, дөрес җырлау кагыйдәләрен, техниканы өйрәнә. Шушы хыял гомерең буена озата барып, ахырда син Уфаларда нефтчеләр мәдәният сарайына бик күп еллар вокал студиясына җырларга өйрәнергә йөргәнсең. Бик күп җырлар чыгардың. 52 җыр аудио язмаларда һәм шулай ук 25ләп җыр видео тасмаларда дөнья күрде. Инде Флизә, шул җырлар белән, җырлы күңелеңнең рәнҗүләре белән, авыртынулары белән, сагышлары белән һәм бәхетле минутлары белән дә сине зата барган елларыңа кайтасы килә. Студент чаклар. Беренче мәхәббәт кагылды ул кайчан Флизәнең күңеленә? Һәм беренче тапкыр тормыш башлап киткән кешең, беренче тапкыр кияүгә чыгарга карар кылган еллар. Беренче ергә кияүгә чыгу да минең, ничек дип әйтәм, таныштыру аркылы булды инде. Безнең сотрудник Бары Минибаев. Бу беренчесенә тормышка чыккан вакыт ничә яшь димәк сиңа? 25 яшьтә кызларның хатын-кыз буларак табигать чакыру буенча бала табасы килә башлай бит инде. Ну вот мәхәббәтсез генә ошаган кешегә кияүгә чыгарга дип мин шундый үземә опять максат куйдым. Вакыт җиткән, бала табырга кирәк, эшең бар, турыр җирең бар. Менә тормышыңны матурларга бер бәбидә кирәк дип, шулайрак чыкканмындыр инде. Ансы ул компьютерлар буенча бик башлы кеше инде, ул вакытта компьютер жөнәтләүче, программалар төзүчеләр сирәк иде бит инде. Шул мине аның үзенең башлы булу белән кызыксындыргандыр инде. Спокойно гына матур итеп сөйләшәдер. Нишләп шул тыныч кына сөйләп торган егеткәй белән язмыш бөтенләйгә кавышып китмәде, кушылып китмәде. Гәрчә инде бала Дамирда беренче бәби шул вакытларда дөньяга килә шулай бит. Бик аз гына миңа калса, иш ойлапмы гына. 2-3 ай гына аның әнисенең фатирында яшәдек бит инде. Шунда аңлашылмаучылыклар килеп чыкты. Кайна апа белән, Резеда апа белән шулай итеп, характер ничего гына бит инде. Каршы әйтергә базнат итмәй тормадым инде. Кирәк чакта әйткәләштек. Шуннан инде аралар бозылышып, мин үземнең туракка кайтып киттем. Ә ул әнисе янында турып калды. Үкенеч булмадымы? Икегез ике якка китеп, нишләп алай карар кылынды икән дип үкенгән вакытлар булмадымы? Беренчесе бит инде диләр бит инде. Бала да бар. Мин үз көчемә ышандым. Ул әнисеннән аерылып чыгып китә алмый икән, димәк, ул семьяны да карарлык кеше түгел дип уйладым. Шуның өчен үкенечләр башта үкенеч дип әйтмәс идем, әнисенең сүзеннән чыкмаган кеше миңа тиң түгелдер дип уйладым. Күз яшьләрем тама, күз яшьләрем ага, минем йөрәк моңсу сагышта. Күз яшьләрем тама, күз яшьләрем ага, минем йөрәк моңсу сагышта. Нигә язмыш булу
җыр дөньяга сыю. Менә шул беренче иптәшеңнең җырга карашы һәм икенчесенең аерыла идеме бер-берсеннән. Җырыңны күтәреп бара торган, янәш атлый торган кеше булса, синең хыялларыңны тормышка ашыруга табан бергә барылса, бәлки инде гафу итәлмәслек хәлләр дә булмас иде. Бәлки инде кайбер җирләре четерекле җирләре үтеп тә китәр иде. Шулаймы? Ничегрәк алар һәр икесе җырыңа Җырга алар икесе дә мөнәсәбәтләре әйбәт иде. Алар шәһәрдә үскән җегетләр. берсе Уфа, берсе Бәләбәй. Татарча белмәгәч инде моңнарын гына тыңлап утырганнардыр. Әмма ошо тавышны шатканнардыр инде. Менә аңардан аерылып киткәч, бәбәйгә 40 көн генә булганда икенче ирем белән таныштым аспирантлар общежитиесендә дигән бит инде. Бәбәй җыендырган вакытта ул Әйе, килеп керде. Программа сорап кына. Телевизион программа сорап килеп керде дә сөйләй башлады. Минең дә бит инде Украинада кызым калды ди. Бәләкәй бала карау кыен инде дип шул көндә кичкереп миңа ярдәм күрсәтә башлады. Мин бит инде бер үзем Һәм бу икенче инде шул программа сорап кына килеп кергән егеткә, кишләрен дип керә әйтәсе башлады, килә. ярдәм күрсәтә башлады. Иң беренче көнне үк варенье күтәреп керде әле ул. Аның да күңеле йомшак иде. Кайчакта инде характеры бик каты булып Күп очрашып йөрдегез. Әлегә бәбәй үскән вакытта 9 ай булганчы очрашып йөрдек. Кияүгә чыгарга тәкъдим итте. Мин уйлайм бит инде бала да бәләкәй, әткәй дә әйтә ди беренчесеннән әле аерылып йөрмәгәнсең, икенчегә чыгарга җыенасың ди. Аларны бит инде барыбер белдерәсең бит инде. Алырбыз микән дип син аңа сорау биргәнсең. Ул ни дип җавап бирде? Ул җавап бирде. Без икебез дә шул симпатия, глубокий симпатия русча әйткәндә инде өйләнештек. Син ди тогры була беләсеңме ди. Тогры булсаң миңа җитте ди. Менә шушы сүзләр белән өйләнешү бәлки хата булгандыр. Мөхәббәтсез бәлки кирәкмәгәндер. Тырыштым инде, 5 ел буе тырыштым. Кулы озынрак булса да, жүгәнендә йодрыкларын кайвакыт тота алмаса да, миңа таба сузылып та китәдер куллары. Түздем. Аннары конкурсларга барганда да бит әле синең бер вакытны Газиз Әлмөхәммәтов. Газиз Әлмөхәммәтов бик ул вакытта данлыклы конкурсларның берсенә барганда, күзеңдә шундый булып инде иртәгә барам дигән көнне ул күзләрең белән битләрең белән барып, җырлыйсы урынга син кара күзлек киеп, тамашачы булып кына бардым. Менә бит инде сынаулар үткәнсең, шул һаман җыр дип. Инде шул вакытта тагын шундый сорауны бирәсе килә, барыбер дә хыялыңны тормышка ашырырга бит син бер авык арада 2 балаң белән сәнгать училищесына да кирип карагансың. Шулай бит. Авылда безнең музыкальная школа юк иде. Үз алды өйрәнеп тә карадым, студент чакларда баянны да алып, самоучительләр алып, ноталар беләп өйрәндем мин. Длительностьләрен сохранять итәргә тырышып шулай. Укытучы булмагач килеп чыкмый шул менә укытучы кирип китеп булмады икән. Шуннан вакыт бер 2 яшь булгач кызыма инде кызыма поступать итеп карарга булдым. Комиссияда утыралар Фәрзәнә Саевна, Флюра Килдиярова. 6да гына кирдек. Шунда халык җырын Илсе Гайсаны бик матурлап җырлайм дип кирдем бит инде. Халык җырларын яшел күкерт тавыш бер җирдә чыгып китте. Ансы инде ладно, тавыш бар икән, диапазон зур гына икәне күренә бит инде. Аны сәбәп иткәннәрдер инде. Ничектер Фәрзәнә Саевна миңа әйтә, 2 бала белән син монда укый алмайсың. Әтиң әнең юк. Хәзер бит второе образование түләүле, акчаң бармысың? Акчаң да юктыр инде. Шулай итеп, җырлап яша, Флиза, җырлап яша, матур җырлайсың дип шулай мине чыгарып җибәрделәр. Кайгылардан кемнәр азат икән, шатлыклардан кемнәр туйгансың. Син шуларны уртаклашып җирдә яшәр өчен генә тугансың. Син шуларны уртаклашып җирдә яшәр өчен генә тугансың.
югалгалап та торган елларың булды җыр сәнгатендә. Бик матур иттереп мәдәният сараенда, яшьләр мәдәният сараенда син концертыңны тәкъдим иттең. Күп санлы артистлар чыгыш ясадылар, ләкин хәтта минем аптыравым шиксез кеше керем өчен аз булса да үзенә керем өчен эшли торган концертны син булдырыр өчен хәтта кредит алып менә шуны үзеңә бүләк ясадың. Шулай бит, Фриза? Шулай. 12 ел балалар үскәнче гастрольләргә йөреп булмай. Хотя мин гастрольләрдә йөрү тәҗрибәсе әзрәк бар. Университетны беткәч тә Фәрит Бекбулатов, Венер Мустафиннар үзләре белән алып чыкканнар. Ул вакытта бит инде суббота-воскресенье бәлки генә группалар белән акча эшләү кәсеп итеп йөрүчеләр күп иде. Чөнки перестройка башлангач бит инде артистларның да наукада да акча капыл кәмеде. Шунда мин 1 ел Башкортстанның барлык шәһәрләрендә дә алар белән йөреп чыктым. Әзрәк тәҗрибә алдым. Бәхет елмаймый тормаган бит. Шундый шәхесләр белән син китәргә мөмкин идең. Шулай бит. Мөмкинчелек булган. Менә Стәрлетамак шәһәрендә бер концерт вакытында су буеннан әнкәй кайтып килә дигәнне әни үлгәнгә бит инде әз генә вакыт үткән, 1-2 ел гына. Шул хәтле моңланып җырлаганмын. Бер абзый кып-кызыл гладиолус чәчкәләрен уланы Бекбулатовка дип алып килгән бит инде. Шундай олы җырчыбызга дип алып килгән. Миңа чыгарып бирде. Шул вакытта инде мин үземне бәхетле итеп тойдым. Мин әйтәм, значит, минем халыкка җырларга хакым да бар дигән. Теләгем генә түгел, көчем, дәртем дә зур. Көчем дә бар, хакым да бар дип уйладым. Шул минем җырлау теләгемне, профессиональ сәхнәгә чыгу теләгемне көчәйтте генә. Син шул кадәрлек барыбер да тырышып карагансың, гаилә кыру ягында булгансың. Теләгең, менә мин тапшыру алдыннан сөйләшкәндә дә синең күңелеңдә шундый ноталар сизәм, тоям, син ялгызлыктан качу юлларын эзләгәнсең. Шуның өчен дә бәлки тагын да бер тапкыр риск дип әйтәбез инде эшләп карагансың. Адым бәхеткә адым эшләп карагансың. 3нче тапкырда син ничектер кырып булмасмы гаилә белән дип тагын да танышып карыйсың. Шулай бит. Монсы ничегрәк булды? Монсы ул вакытта компьютерлар юк бит инде. Хат алышу, газеталарда таныша торган объявлениялар, танышу объявлениялары чыккан вакытта шунда сынап карарга булдым бәхетемне. Игъланнар белән куркыта бит инде. Ул теге ягынданың игълан арты кем икәне билгесез. Билгесез. Шуңа күрә бик кыю шаялык синең ул яклап әйтергә кирәк. Мин шамалап кына җаваплылыкны тоеп кына 2 бала бит инде. Ник өметләреңне акламады? Танышырга киттем монумент дружбы кырына. Башта хат язды бит инде, шуннан телефонын киенеп алдың. Кызыл костюм кигәнмен. Кыю хатын. Ничә яшь чак сиңа? Бу 38 тирәсе килгән. Һәм килдең. Бу тора. Мин матур итеп киенеп килдем бит инде, как положено. Костюм. Классический костюм кызыл. Прическалар бар. Скамейкада бер футболка гына кигән, трико гына кигән. Сакал-мыеклары үсеп беткән, көдрә чәчле бер ир утыра. Бер бәндәкәй утыра. Минем күңелем сразу төшеп китте. Менә мин дә әле ди, өемне төзеп бетмәгән ди, үзем үй салам ди, нигезеннән башына хәтлем ди, крышасын яптым ди, эшен бүлмәләрен әле эшләп бетмәгәнмен ди. Шуңа ди, синең өлгерәм дип киемемне алыштырмайча йөгереп килдем ди инде. Шуннан танышлык кетте инде, очрашулар. Бу гостевой брак формасында калды инде. Ахырда ул сиңа ни өчен танышканын үзе дә шын гамәлдә әйтеп тә салган да бер мине аптыраткан идең ул хакта әйтеп. Шул салып бетелмәгән өйне салып бетәргә акча сорап, хәлдән таймалы булып син ваз кичәсең бу кешедән. Шулаймы? Икенче этажны төзергә ди 200 сум акча бирсәң, балаларың белән миңа күчәсең ди. 200 сум дигәне 200 200 мең булгандыр. 200 мең инде. Мин 200 сум. Икенче этажда 200 сумга салып булмый. Икенче этажны. Шулай ди, балаларың белән миңа күчерсең ди. Шуннан мин әйтәм, юк, инде мин әйтәм. Мин ул 200 сум акчам булса, мин балаларны укытам. Синең насыз күпме язлар узган, җәйләр үткән көзләр һәм кышлар. Бер елганың
yaratsam da seniki bola almadım. Bizge nasip bäxtlerini jiri yatlar urladı. Üzülüp yaratsam da seniki bola almadım. Bizge nasip bäxtlerini jiri yatlar urladı. Резия, менә сине тыңлыйм да, электән дә бик белмәсәм дә барыбер беләм дип әйтә алам. Әниең биртә, вафат була. 47 генә яшендә. Әтиең әйтеп киткәнебезчә, милиция хезмәткәре гел кеше күзендәге кеше бит инде. Шуңа күрә әниеңнең шушы вакыт аралыгында гына иртә китүенә карамастан бик авыр гына язмышларында кискен борылышлар булып ала, язмышларына ачы җилләр килеп кагылган көннәр була. Чөнки дә әтиең хыянат итеп хәтта өйдән чыгып киткән вакытларны кичерә үзе исән чакта, кызганычка каршы. Шулай. Менә шул вакытларны хәтерләгәндә синең әниләр турында җырлаган җырларыңны, әниләр турында мин үзем шәхсән ишеткәннәрдә йөрәгеңнән өзеп җырлаганың сизелеп, тоелып тора. Син үзеңдә сизмисеңме, әнинең язмыш кыйларының ниндидер җирләре миндә дә кабатлана килә дип. Хатын-кызның бәхетле булуы характерыннан да bir өлеше, бик байтак өлеше характерыннан да торадыр дип уйлыйм. Менә тура сүзле кешеләрне бик яратып бетмиләр. Мин уйлаганын әйтеп барам. Пока шуны әйтмичә торып, күңелемдә җыелганын мин тынычлык тапмыйм. Безгә бик кыен булды, әни дә булмаулык, әле әни үлгәч, әткәй безгә терәк иде. Аның йогынтысы белән без матур яшәргә тырыштык, укырга тырыштык, алама юлдан бармаска тырыштык. Аны тыңларга тырышып шулай яшәгән вакытта аның югалуы безгә бик кыен булды. Тәртип саклаучы хезмәткәр буларак гаиләдә дә тәртипне нык тотадыр. тота торган, сездән дә шуны таләп итә торган. Минем абый шук кына булган чакларда верандага чыгарып, менә 5 минут суыкта басып тор дип әйткән чаклары бар. Синең бирки чакта иң зур җәза алганың хәтердәме? Нинди җәза әткәйдәме? Юк, миңа җәза бирүче булмады. Синең Бәлки мин сөйкемлерәк булганмындыр. Шуңа минең Телең зурапа әзрәк Телең белән йомшак телең белән алдыргансыңдыр бәлки. Мин бик басымкы холыклыйм. Мине тормыш кына хәзер әзрәк кыздыра башлады. Мен син үзеңне усал хатын кызларын берсе дисем, кырыс дип уйлыйсың син барыбер табигатың белән. Мин ике яклы. Усалда була беләм, менә миңа ике баланы бер үземә картата юк, нәнә юк, әти юк. Бер үземә каты булырга да туры килде, бергәләргә дә берничә мәртәбә туры килде. Әнинең йөрәге без балаларына күсәргә яшәргә булышты. Әнинең гомере матур җырлары кебек дөньяны ямьләргә тырышты. Әнинең гомере матур җырлары кебек дөньяны ямьләргә тырышты. Менә син шушы дөньяларны бер үзең көтеп, менә бу 3 ир о заманы да сиңа бәхет бирә алмыйчы, бүгенге Флизә булып җитешеп, бүтән яклап та авырлыгында, шатлыгында үзеңнең язмышын кагылышларын үтеп, бүгенге көнгә килгән Флизәсең. Ихтирамга лаеклы Флизәсең. Эшеңдә син һаман сайын бу яшеңә карамастан матур итеп эшләп йөрисең. Менә бу фатирларда мин әле Уфада бик сирәк кешедә беләм. Бу бит инде русча әйтсәк служебный фатир дип әйтү бик сирәк кешедә, димәк сиңа эшеңдә дә хөрмәт бар. Хөрмәт итәләр, димәк син кайда да үз урыныңда булгансың. Шулай да син менә минем белән бәйләнешкә кирип, шушы тапшыруда яктырту турында сөйләшкәндә, шул беренче чиратта әлеге дә баягы шул җырыңны һаман куясың бит инде. Хәзер клиплар турында да сөйләшеп алабыз. Булмадымы шундай үзәкләрең үзгәләнгән чаклар? Булмый инде, туктал инде, тын инде күңел, йөрәк. Җырсыз да яшәрмен артабан. Башка әйберләрем, башка яклап бар да әйбәт бит дип. Җырны инде читкә шигәреп куярга кирәктер дип уйланган чакларым булмадымы? 45 яшьтә мин зур сәхнәгә чыга башладым. Балаларым үскәч. Композиторлар, шагыйрьләр сезнең дә кичәдә катнашкан булды бит инде Надёма районында концертта. Җырлар алып, яздырып, фонограмма эшләп, клиплар эшләп, телевидение аша ярты зарплатамны ротацияларга биреп,
Халыкка бит инде аз сызыклыйсы килә. Кайда күргәнегез бар шундый үзешчән җырчы? Үзенең шундый җитди эше бар, хезмәте бар. Шуның үстенә алган бер хезмәт хакын без кайсы тишекне ямарга алдан уйлап куйганбыз. Ничә еллар Флизә аның яртысын, чын яртысын һәр вакыт җырга калдырып кисә баргансың, алып куя баргансың, җыя баргансың. 5 ел буена 45 яшьтә башлаган идем. Турцияга барып кайттым да, безнең перестройкадан соң тоже 20 ел акча булмады. Тартып, сузып яшәдек, балаларны шул вакытта үстерү вакыты да шул периодка туры килде. Бер атна кала зарплатага акча җитмәй. Туганнардан да сорасы килмәй, начальстводан да сорасы килмәй, бар икән белән бит инде 1-2 көнгә генә биреп торырлык акчалар юк. Менә үземне слабый итеп күрсәтәсе килмәй. Хәтта шунда итеп үтәсе килә. Акча юклыктан авыз борынның кан булса да төкермә дигәнне Флизәгә бигрәк кагыла. Ул хәтта кешегә күрсәтмичә авырлыгын барысы да белмәстән бутылкалар, шешәләр җыеп, аларны тапшырып, кирәк урынына акчалар эшләп, балаларын карап үстергән. Менә шул 3-4 көн зарплатага җитмәгән вакытны шулай үткәреп килдек. Сер бирмәдем. Димәк, син Диля Булгаковның 75 яше, Ирек Булатовның менә бик күп кенә менә тормышка ашырдым дип әйтә аласың. әйе, ашырдым менә. Теләгәнем, хыялымны ашырдым, тырыштым 5 ел эчендә. Үземнең яшьтәшләрне куып җиттем. Минем званияларым булмаса да, мин бик канәгатьмен. Чөнки мин әйтәсе сүземне халыкка моңнар аша җиткерә килдем, җиткерә барам да, барачакмын да Алла берсе. Шул хыялымның иток итеп, нәтиҗәсе итеп бит инде 14 елны Концерт оештырдың. Сарайда концерт оештырдым. Килгән артистларга мине поддержать итеп рәхмәтемне әле дә белдерәм. Ул күңел өстендә тора. Кире какмаганнарына рәхмәт әйтәм. Рәсүлебез Мәдинәдә ятып торыр, үсләрендә нурдан чәчәк балкып торыр, рүзә тоткан бәндәләрне көтеп торыр. Кемнәр өчен килде Рәсүл белдегезме? Син мелизматика көчле, бик матур, халыкчан гына тавышың. Һәм инде синең җырлар салмак, өстенлек бирәсең, салмаграк лирик җырларга. Мен инде ишетеп тә беләм, телевизор караучыларыбыз да бәлки игътибар итәрләр бүгендә. Синең клипларыңа тукталсак әгәр дә, бигрәк тә күңелгә бик якын алынды. Исеме дә әллә кайдан кычкырып тора, гынахларга батмый гына сөярмен дигән идем. Ни өчен шундый җыр, шундый тематика, шундый юл сайлап, әллә үзеңдәге гынахларны уйлапмы? Гомумән гынахларың күп булдымы? Үзеңне гынахлы кеше дип уйлыйсыңмы, әллә гынахсыз кеше дип уйлыйсыңмы? Әйдә шул клип турында һәм үзең хакында. Фәүзия Гайзаман исемле шагыйрә белән бәйләнешкә кирип киткән юбилей концерты алдыннан. Ул миңа шигырьләрен күрсәтә башлады. Шундый менә җыр яздырасың килмәйме? Менә бу җырга дип ике җырына җыр булды инде. Яздырдым да килеп чыкты. Хәзер бит инде заказга бирү, заказ буенча язылган җырларда килеп чыга. Готовыйларны гына алу юк. Элеккеләрен дә җырлайбыз, современныйларын да җырлайбыз, заказныйларын да җырлайбыз. Шуннан хәзер аның китабын бүләк иткәч актарып утырам. Мин гел шагыйрьләрнең китапларын караганда җыр яздырырлык бер кеше дә җырламаган тематика бар микән дип шулай листайт итеп укып, тирәнрәк фикерләргә кереп укыйм. Шуннан 3-4 еллык килеп чыкты. Бөтенесе дә 4 еллыктан төзелгән. Шулардан аңардан рөхсәт сорап бер җыр тудырдык. Шулай да исеме синең үзеңнең күңелеңә якын булганга сайланып алындымы? Гынахларга батмый гына сөярмен дигән идем. Әллә инде өстенлек кенә бирдеңме шушы шигырьгә, шушы җырга? Бик фәлсәфәви дә, тормышчан да проблеманы күтәрә. Менә күп хатын-кызлар 30-ар, 25-ар ел яшиләр дә ирләре яшьләргә карап чыгып китә. Менә бу җыр
шуның турында. Табарсың микән юлны, дулаган хисләрің туктап дигән юл, кире кайтырга юл табарсың микән дип язылган. Һәм клиптың ахырында ул бер үзе турып кала. ялгызы Ул утырып кала. клипны төшерүне мин инде кыштан уйлай башлайм, җәй көне төшерәм дип. Җәй көне дә өлгерә алмай калдык. Шуннан хәзер артистлар, яшьләр матур бит инде. Ни әйтәм, нишләп мин әле киленемне, малаемны, оныгымны төшерергә була бит. Ә менә ир роленә кеше юк. 3 көн калды, сөйләшенгән артист вирус вакытында эш булмагач, Подмосковьега чыгып киткән. Алдан сөйләшеп куйган драмтеатр артисты. Исемен әйтмим инде. Катнашмагач бу клипта. Хәзер китеп утырам икенче институтка. Историклар, филологлар эшләгән институт истории языка и литературы дигән безнең рядом институт бар бит инде Гасарыкта тоже. Холдан килеп тә кирдем ишектән. Бер таныш исәнләште. Сразу искә төшмәй. Шуннан ул чыгып китеп барганда искә төште. Әхәт, мин әйтәм, синең клипта төшәсең килмәй, мин әйтәм, ир роленә кеше юк. Шулай дип тотып алдым. Гомумән ул рольгә кеше юк, клипта гына түгел дип әйтеп булмый бит инде. Шуннан соң, мин әле эш белән китеп барам. Секретарьдан телефонны алды, озак позвони мне ди. Шулай торып сөйләшеп, былай каршы түгел, но минең дә экспедициягә барасы бар. Ярый инде китмәй тор инде, мин әйтәм, бер көн генә кичегеп тор инде. Һәм инде без аның сюжетын шуһатта кызыксындырып калдырачакбыз. Клипны караган вакытта барысын да сөйләп бетсәк, халыкка кызык калмаячак. Шуңа күрә менә ул нинди клип икән, аның җырында тыңлыйсы килә бит әле дигәннәр ишетерләр туган тел тылкыннарында. Семейный клип булды инде. Дәрт өстенә дәрмән өстәп сөю йөри арада. Килереңне йөргәм көтүп таңнар атыр тагында. Гөнаһларга батмый гына сөярмен дигән идем. Башкаларны көйдермичә көярмен дигән идем. Мин үземә таба атлыйм эшкә дөньям буранда. Бер дә адашасым килми гомер юлым узганда. Янабыз сөютында, адаштык бураннарында. Кемнәргә юл күрсәтер гомер урманнарында. Инде дә азрак алгарак китеп, мин инде философик яктан да сиңа сораулар бирәсем килә. Синең язмышыңнан тайпылып, хәзер үзеңнең ичке дөньяңа да сораулар бирәсем килә. Ничек бармын шулай булып калам? Тормышта да үзең кычкырып әйтеп торасың үзең турында хакында һәм мондый җырың да бар. Әйтергә кирәк, бу җыр былай гына да түгел, бик каты изләнеп үзең ниндидер сүзләр барлап, үзең текстын ясап, җырны үзең гамәлгә ашырган кеше һәм бүгенге көнне ул синең девиз урынына синең белән янәш килгән җыр. Ничек бармын? Шулай булып Мин калам. нинди бар, шундай булып калам. Мин нинди бар. Газетинова дигән яшь шагыйрә, филолог, укытучы булып эшләй Мәскәү шәһәрендә. Страницада, лентада күреп калдым 7 куплеттан торган бу шигырьне. Укыдым да, бу бит мин әйтәм, минең кебек авыр яшәгән, ихтиярлы кешеләргә җыр язасы килү максат итеп опять-таки куйдым инде. Максат, менә үземнең тормышымны чагылдырган шигырь дип аңа хат язып җибәрдем. Мин әйтәм, бирмәссез микән миңа менә шулай кыскартыбрак җыр формасында чыгарырга дип. Ул әйтә, ул бит шигырь җыр өчен язылмаган, ул тормышчан, чынлап та серьезный шигырь ди. Ну эшләп карыйм әле дидем. Шуннан 4 куплетка калдырып күрсәтеп карадым композиторга. Үзең редакторлап шигырьне, кирәк куплетларын алып 3-4 композиторга күрсәтеп карадым. Юк, бу җырга бармай. Гафу, язмайбыз диделәр. Хәзер мин нишләргә дә белмим, клип төшерәсе килә. 1 ел буе мин әйтәм, рип сөйләйләр бит. Мин моңлырак итеп тә сөйләргә була бит бу шигырьне дип, шулай моңлы сөйләм формасында килеп чыкты. Нык кына әтләндем, 6 вариант эшләдем, тыңлап карайм да, юк.
Булай бик ошамай, колакка ятмай дип шулай 1 елдан соң ул килеп чыкты. Җитешмәгән җирләрен укытучыма барып, ул әйтә, синең тавышың бик высокий ди. Түбән җирләрне шулай бурынна утыртып, ул менә без двойной авторство белән чыгардык инде. Мин аны композитор булам дип тә, җыр чыгарам дип тә нитмәдем, именно клип төшергә кирәк булган өчен генә эшләдем. Һәм бу җыр үзең хакында үзең әйтер сүз булып яңгырап киткән җырларның берсе шулай ук клипта күренер. Минем бар шундый булып үзгәрергә кирәк көчемнән. Уйлаганым йөзегә бәрелсәм, кичерегез гафу үтенәм. Гомумән, бәхет бит ул бик зур төшенчә. Син үзеңне бәхетсез хатын ролендә калдырмас идеңдер. Алай булса сине беркем дә аңламас иде. Иң беренче чиратта сине җырың танымас иде. Син бәхетлеме дөньяда? Хәзерге вакытта мин үземне бәхетле хатын дип уйлыйм. Ул мин аны яшь чакта да аңладым. Бер үзем бала белән торып калгач, менә роддомнан соң. Хатын кыз өчен иң зур бәхет балаң булу. Берәү обязательно кирәк, икәү-өчәү булса, еще да яхшырак. Ул бәхет ирдән генә тормай. Бәхет ул күп яклы. Эшеңнән дә булырга, может, буш вакытыңда ашаган эшең дә бәхет сиңа китергә, может, дип русча әйтеп куяйм инде. Ул бит канәгатьлек хисе. Менә мин Марат Кабиров белән полностью соглашаюсь. Бәхет ул канәгатьлек хисе. Канәгатьлек хисе булса, син бәхетле. Бар шундый дуслар, әхирәтләр, кайчан аны күңелеңә бик якын китерәсең, дуслашасың, керә дә синең керергә ярамый торган җиреңә хәтле керә дә, шуннан синең күңел кайта ул кешегә. Дусларга карата карашың, булдымы күңелең кайткан кешеләр? Күңелемне кайтарган кешеләр алай булмады. Мин үземне җаваплылык хисе, балаларым булгач җаваплылык хисе гел булды. Менә минең классташым бар. Бәләкәйдән уйнап үскән, без әле менә көндә сөйләшеп торабыз. Тагын бер классташым Иглин районында яши, Клара. Менә өченчесе инде университетта бергә укыган курсташым Гөлсинә. Иң тирән серләремне сөйләмәслек булса, мин берсенә дә сөйләмәй килдем. Шуңа минең күңелне кайтаручы булмагандыр дип уйлыйм. Еллар үтеп килә, үзеңдә нәрсә үзгәртер идең? Менә яңадан яшьлекләргә кайтсаң, берәр тискәре сыйфатыңны үзгәртер идең, нәрсәне менә алып кына атар идең үзеңнең бөтен булган холык фигыреңнән. Сабырлык җитешмәй, сабырлык. Менә җыелганын әйтеп бетәсе килә, менә шуны ничектер кулда тотарга үрәнәсе иде. Иң кыйммәт сыйфат Флизәдә синең өчен нинди? Менә мин аерылгач, икенче ирем белән аерылгач, 2 бала бер үземә торып калды. Шул хәтлем җаваплылык тойдым мин. Миңа күрше балаларын калдырып киткән кебек карадым мин аларны. Менә шулай, менә сез ишеткәнегез бар микән бүтән кешеләрдән? Шулай хис иттем күп еллар алар зурайганчы. Менә шул вакытта гына сорыйсы килә, шул матур яшеңдә, балкып торган яшеңдә, җырлы гомереңдә син менә үзеңнең юлыңда килеп очраган бу иру заманнарында барысында, менә кайна мөнәсәбәтләрендә, авырлыкларда алар белән кичерелгән, шуларны алып ташлап, гафу иттеңме аларны, күңелдән озаттыңмы син аларны? Бик авыр булыр иде бит шушы авырлыклар белән яшәү. Илгая барып үзебез дә бит инде сабырлана барабыз. Шул чакта менә бу сүзләрне әйтмәскә кирәк булган дип тә уйлаган чаклар бар инде. Алар да кемнеңдер әнисе, кемнеңдер әбисе, бәлки дөрес тә булмаган сүзләрем дип уйлаган чаклар бар инде. Киләчәккә нинди хыял белән җитәкләшеп китеп бара Флизә? Киләчәктә менә улымның улы бар, кызымның кызы бар. Аларның үскәнен күреп, күңел җырларымны моңга салып тагында халыкка ишеттерү максаты белән яшим. Шундый аларны ярдәм итеп, үстерергә ярдәм итеп, кияүгә бирергә, әйләндерергә дә шундый максатлар бар әле.
Эшемне дә эшләп йөрергә хәлемнән килгәнчә саулыгым булса. Һәм җырдан аерылмас. Юк, җырдан аерылу мөмкин түгел. Менә шундый ул Фриза Назырова, гади генә Сәвәләй кызы. Бүген әле эштән бере генә аның биографик белешмәсеннән, күңел түрләреннән ургылып безнең туган тел дулкыннарына киләнде, дуслар. Әгәр дә мөмкинлек булса, бу вакыт аралыгын әллә күпмеләргә мин Фриза синең белән сөйләшүдә сузар идем. Беләсеңме, күптән түгел генә телевизор экраннарында Кавказская пленница дигән киноны рекламасын яңадан бирәләр һәм шунда әйтәләр. Киноның эчендә фильмда әйтелгән сүз колак салдым. Әгәр дә килеп чыкмаса, кем комачаулый, шул ярдәм итер ди. Бу мин әйтәм канатлы сүз кебек. Синдә дә шулай булган мизгелләр күп булган шулай бит. Этәргеч булмаганнары да, авырлык китергәннәре дә сиңа үтәргә, түзем булырга, сабыр булырга, көчле булырга өйрәтеп киткәннәр. Һәм Фризагә карап тагын бер әйберне әйтәсе килә. Бөекләр хәтерендә сакланган. Әгәр дә бары әйбердә яхшы килеп чыксын дисәң, нишләргә кирәк? Үзең эшләргә кирәк. Тырышырга кирәк, тырышлык. Көтеп ятырга түгел. Үзең булдырырга кирәк. Язмышыңны да үзең сызарга, үзең алып барырга кирәк. Нәкъ Фриза кебек. Фриза тапшыру ахырында булай дип әйтер идем. Без ышанабыз. Нигә ышанасы килә шуңа? Без күрәбез шуны, ни күрәсебез килсә. Без ишетәбез, тырышабыз ишетергә шуны, ни ишетәсебез килсә. Мин сиңа шундый теләктә калам. Беренчедән, җырдан чын-чынында аерылмыйча яшәргә, икенчедән, алдагы гомеркәйләреңдә нигә ышанасың килә шуңа ышан. Ни күрәсең килә шуны күр. Ни ишетәсең килсә, шуны ишетеп, дөньяларда балаларың, оныкларыңнан кадерләнеп кенә, хөрмәтләнеп кенә яшә дә яшә. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим иттек. Хөрмәтле туганнар, хәтергездәме, башлаганда мин ни дип сезгә мөрәҗәгать иттем. Уңышлар үзебездән, уңышсызлыклар язмыштан. Юк, кулларны күтәрәм. Язмыштан гына түгел. Язмышның уңышларын да, уңышсызлыкларын да дилбегәдә, тизгендә тотып, җигеп тә, җигелеп тә, аның белән янәш атлый белергә кирәк. Нәкъ Фриза ше. Рәхмәт сиңа вакыт бөлгәнең өчен, Фриза. Рәхмәт, Зифа ханым. Сез дә, без дә, Фриза син дә, барыбыз да көн тамамлана. Хыял белән ятыйк та, максат белән торыйк. Киләсе күрешүләргә кадәр.